26 декабрьдә Яшьлек боз сараенда шәһәр һәм район советы депутатлары, предприятие оешма җитәкчеләре, хезмәт коллективлары, хезмәт алтынлары катнашында 2019 елга йомгак ясау буенча традицион тамаша үтте. Район яңа елга лаеклы килә. Республикада күп тармаклар буенча күрсәткечләр яхшы. Иң мөһиме район халкы хезмәт белән ялны тигез алып бара. Тантанада район башлыгы Разиф Кәримов зәйлеләренә яңа ел белән котлап, район икътисадының барлык тармаклары буенча узып баручы елда ирешелгәннәрне анализлады. Алдагы елга бурычлар билгеләде. Мәдәният инфраструктурасын яхшырту буенча максатчан эш дәвам итә. Республика программасы буенча Бурак иртәдә 50 урынга исәпләнгән авыл клубы төзелде. Түбән Биш авылында мәдәният йортында капиталь ремонт үткәрелде. Август айында мирный бистәсендә үзгәртеп корылган шәһәр мәдәният йорты яңадан үз ишекләрен ачты. Яңа ел тамашасы «Карнавал төне» фильмы мотивына таянып оештырылды. Мәдәният елының сәламәтлек елына эстафета тапшыруы чарага үзенчәлек өстәде. Тантанада Именле баш мәдәният йорты директоры Инҗе Әхмәтҗановага Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре мактаулы исеме, җирле үзидарә органы ветераны Галина Поповага Татарстанның 3 миллиард тонна нефте медале бирелде. Зей шикәре агрофирмасы әйдәүче инженер-механигы Митхәт Сәхәповка Татарстан Республикасы Президенты, социаль яклау идарәсенең материал ярдәм бүлеге мөдире Анна Алчина белән Бигеш мәдәният йорты директоры Миннегөл Насибуллинага Татарстан Республикасы Министрлар кабинеты рәхмәте белдерелде. Чарада мактаулы гражданин исеменә лаек райондашлар да бүләкләнде. Әлеге уңайдан сугышны кичкән 96 яшьлек ветеран Леонид Маштаковны бүләкләү мизгеле залдагыларның көчле алкышларына күмелде. Шулай ук моңлы шаллы җыр театры җитәкчесе Виталий Агапов, Татарстан Республикасы чаңгы усышлары федерациясе вице-президенты Эдуард Галиев, Зей муниципаль районы мактаулы гражданина, ГРИС директоры Сергей Токмачев ел җитәкчесе буларак хөрмәтләнде. Кышкы әкият конкурсы җиңүчеләрен бүләкләү бәйрәм чарасына үзенчәлек өстәде. Берничә номинация буенча районның иң яхшы предприятие оешма учреждениеләре авыл җирлекләре бүләкләнде. Чарада район шәһәр үзешчәннәре иҗат коллективларының номерлары тамаша белән аралаштырылып барылды. Татарстанның атказанган артисты Айдар Сөләйманов, Татьяна Давыдова чыгышлары исә яңа ел тамашасын дәрәҗәләде. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.